Devam edeceğiz. 535. hadis عن عثمان. عثمان حبرت قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أرأيت لو كان بفناء أحدكم نهر يجري يغتسل منه كل يوم 5 مرات. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Nişik uylıyorsunuz diye. Yani sahabelerge aytdı. Eğer birerinizin ишік алдынан, яғни қаралтысынан, ишік алдынан, ихатысынан yılğa ақсады. Yılğa ақсады. Яғтасилу минху кулли йомин 5 маррат. Һәм ул шушы ишек алдынан аққан йылғада 5 тапкыр кыйына. Көненә 5 тапкыр кыйына шушы йылғада. Ма кана ябқа мин дәрәнихи. Аның тәнендә берәр пычрак калыр микән ди? Сахабалардан сорый. Қалу ла шей لا شيء قالوا لا شيئا قال إن الصلوات تذهب الذنوب كما يذهب الماء الدرن. Şunda sahabeler cevap verirler. Yok dey. Onun teninde bir pişrak da kalmayacak. Bir nese kalmayacak. Şunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Şınlıkta 5 namaz dey. Şınlıkta 5 namaz. Кешенең гынахларын ничек шушы су аның пычрагын юып төшерә, шулай кешенең гынахларын юа. Ягъни кешене шулай гынахлардан чистарына. Бунда нинди намаз турында бара? 5 намаз турында. Шуңа күрә, әгәр кеше көненә ишек алдыннан аккан елгада 5 тапкыр юынса, аның тәнендә бер пычрак калмас иде. Шулай кеше 5 намаз укыса, аның бер гынахы да калмас иде. Аның бер гынахлы да калмас иде. Ләкин монда бик мөһим мәсьәлә. Монда нинди намаз турында сүз бара? 5 намаз дип укыдык. Бу намазны ничек итеп укылган намаз турында сүз бара? Безнең шикелле әтәч, тавык, җим ашаган шикелле, җим шукыган шикелле укыган намаз турында сүз барамы? Ягъни берәребез карап торганда физкультура ясаган шикелле намаз турында сүз барамы? Юк. Мондый намаз турында сүз бармый. Монда җиренә җиткереп намазның һәрбер әркәннәрен үтәп, һәрбер ваҗибатларын үтәп, намазның сөннәтләрен үтәргә тырышып, Пәйгамбәребез укыган төсле укыган намаз турында. Пәйгамбәребез укыган төсле укыган намаз турында сүз бара. Һәм әгәр кеше чынлыкта шулай итеп 5 намазын укыса, һәм инде без бүген дәресебезнең башында әйттек, ягъни ул шушы 5 намазны сау булашучы укыган шикелле, ахыргы намазы укыган шикелле укыса, шул вакытта бу намаз аның гынахларыннан чистарыначак. Шул вакытта ул көннең ахырында 5 намаздан бер гынахсыз калачак. Һәм шул вакытта аны шушы намаз төрле пычраклыктан, төрле гынахлардан тыячак. Аңладыгызмы? Аллаһу алам.